Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Куркынычсызлык дәресе. Азнакайда булачак машина йөртүчеләр юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча инструктаж үтте. Автомобиль тоже дорожно-транспортное происшествие в этом году произошло буквально в июне. Тут уж, слава богу, погибших нет, но телесные повреждения серьезные получили. Сабыйларны yoklап, ата-аналар кинәт балалар үлеме синдромын профилактикалау турында лекция тыңлады. Сабый шыр бала туган көннән 1 яшына хәтле булган шыр дип шутлана. Табиблар әйтүенчә, әлеге период баланың тормышында иң куркыныч вакытларының берсе булып тора. Ноябрьгә планнар. Аваздаш төбәк театр фестивале старт ала. Үлемгә хөкем ителгән шәхес һәм шул үлем приговорын кичеп, исән калып, яңадан тормышка кайткан шәхес образы. Өлкәннәр көне уңайыннан игълан ителгән декада ахырына якынлаша. 1 октябрьдән калабыз һәм районыбызда шактый чаралар, очрашулар үткәрелде. Бәйрәмгә ныктаны Иске Әлмәт мәдәният йортындагы киң масштаблы чара куйды. Кунакларны урамда бию флешмобы белән каршы алдылар. 55 яшьтән 75 яшькәчә актив әлмәтлеләрне берләштергән күмәк бию җырлар кебек үк яшьлеккә алып кайтырга сәләтле. Бүген Әлмәт ветераннар совет активында 3 меңнән артык өлкән буын кешесе исәпләнә. Ә шәһәр һәм районда барлыгы 45 меңнән артык пенсионер яши. Пенсия яшендәгеләр белән 100 ветеран оешмасы эшли. Шуларның 63 шәһәрдә, ә 37 районда. Идет декада пожилых людей. Өлкәннәр декадасы бара. Предприятиеләрдә, торак пунктларда, авылларда бик күп чаралар үткәрелде. Ә бүген менә йомгаклау чарасы. Менә шундый бәйрәм бүген. Біз бу чара белән өлкәннәребезгә, бу чараларны оештыручыларга, игъанәчеләргә яхшы сүзләр әйтергә тагын бер сәбәп. Добрые слова организаторам этих всех мероприятий. Хочется добрые слова сказать спонсорам всей декады. Фойеда әзерләнгән күргәзмә дегустацияда өлкән Әлмәт пенсионерларының уртак хезмәте нәтиҗәсе. Яшелчә, җиләк, җимеш, хуҗабикәләр кулы белән пешерелгән тәмтумнар, буларның барысында авыз итәргә була иде. Беренчеләрдән булып күргәзмә белән Әлмәт районы башлыгы Гүзәл Хәбетдинова танышты. Кул эшләре өстәле дә күпләрне таң калдырды. Шулай ук чара барышында пенсионерлар һәм ветераннар кан басымнарын үлчәп, холестерин һәм глюкозага анализ тапшырып, шунда ук нәтиҗә ала алды. Но у нас пенсионеры ответственные. Безнең пенсионерлар бик җаваплы кешеләр, чөнки алар туплаган тәҗрибәне яшь буынга бирә. Без бит әби-бабайлар инде барчабыз. Яңа буын вәкилләрен өйрәтергә тиешбез. Дают молодому поколению. Естественно, мы же бабушки и дедушки, которые любим всех наших детей и учим. Бәйрәм концерт залында дәвам итте. Җыелганнарга мөрәҗәгать итеп район башлыгы Гүзәл Хәбетдинова бәхәсез тәҗрибә һәм белемнәрне, гореф-гадәтләрне саклап, яшьләргә тапшыруларын, Әлмәт үсешенә зур өлеш кертүләрен ассызыклады. Бәйрәм азагында пенсионерларны нәтиҗәле хезмәтләре һәм актив тормыш позицияләре өчен бүләкләделәр. Алсу Әхмәтҗанова, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда машина йөртүче һөнәренә укучы курсантлар өчен юл хәрәкәте иминлеге кагыйдәләре буенча ачык дәрес узды. Чараны шәһәрнең ДАСАФ бүлеге, юл хәрәкәте иминлеге ДБУ хезмәткәрләре һәм район шәһәр башкарма комитеты белән берлектә оештырган. Теманы Эльмира Шарифуллина дәвам итә. Ачык дәрес юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуның куркыныч нәтиҗәләрен тасвирлаучы машиналар янында штраф салынган машиналар кую урынында узды.
Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт учреждениесенең район бүлекчәсе җитәкчесе Альмира Сәгъдәтуллина һәм ЮХИДИ бүлеге инспекторы полиция лейтенанты Бусат Жавадов булачак машина йөртүчеләргә реаль мисалларга таянып, юлда җаваплылык һәм саклык мөһимлеге хакында аңлатты. Этот автомобиль тоже дорожно-транспортное происшествие в этом году произошло буквально в июне. Тут уж, слава богу, погибших нет, но телесные повреждения серьезные получили. Чарада армия, авиация һәм флотка ирекле ярдәм итү оешмасының Азнакай муниципаль берәмлеге бүлегендә укучы 3 төркемнән 70 курсант катнашты. Татарстан Республикасының Дасаф Азнакай муниципаль берлеге советы рәисе Гәрәй Хамидуллин сүзләренә караганда, мондый чара курсантлар өчен ел сайын уздырыла. Правил дорожного движения и Юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәмәү очраклары бар. Аннары без машиналарның техник торыш пунктларын күрсәттек. Машиналар төзексез булырга тиеш түгел. Курсантларыбызга шуны да аңлаттылар. Һәм без ел сайын менә шундый дәресләрне үткәрәбез. Быел без 4 яңа машина сатып алдык. Аларны җиһазландырдык һәм без аларны эксплуатацияләйбез. их оборудовали, и мы их эксплуатируем. Әйе, юлларда куркынычсызлык һәркемнең җаваплылыгына бәйле. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтик, игътибарлы һәм сак булыйк. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт балалар поликлиникасында атнага 2 тапкыр кинәт сабый үлеме синдромын профилактикалау темасына лекцияләр уза. Бу ата-аналарның ваемсызлыгы аркасында фаҗига булмасын өчен оештырыла. Узган елны колабызда 2 сабый үлеме теркәлгән булган. Сабый чор бала туган көннән 1 яшенә хәтле булган чор дип шутлана. Табиблар әйтүенчә, әлеге период баланың тормышында иң куркыныч вакытларының берсе булып тора. Ата-аналар өчен гади генә кагыйдәләр мондый фаҗигаләрдән сакланырга ярдәм итәчәк, ди педиатрлар. Яңа туган баланың караватында мендәр, өстәмә бишекләр, юрганнар, йомшак уенчыклар булырга тиеш түгел. Төнлә караватта ятып баланы имезергә рөхсәт ителми. Әнисе йоклап китеп, сабыен күкрәге белән тумалау куркынычы бар. Ребенок должен спать на жестком полужестком. Бала каты ярым каты матраста үз караватында, ләкин әти-әнисе белән бер бөлмәдә йокларга тиеш. Бала йоклаган урында чит әйберләр булмаска тиеш. Чиста һава һәм тыныч булуы хәерле. Бала бүлмәсендә йорт хайваннары да булмаска тиеш. Резких запахов, резких звуков. Ни в коем случае не должны находиться домашние животные там, где находится ребенок. Баланы тудыру гына җитми, аңа уңайлы яшәү шартлары булдыру шарт. Әти-әниләр бу статуслары белән нинди җаваплылык алуларын ачык аңларга тиеш, ди педиатрлар. Очень важно не упустить... Кинәт сабый үлеме һәркемнең гаиләсендә булырга мөмкин. Шуңа күрә аны булдырмас өчен барлык шартларны үтәгез. Баланы биләүгә тыгыз төрмәгез, температурага туры китереп киендерегез. Ребенок должен быть одет соответственно, в соответствии с температурным режимом. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай шәһәренең Дельфин ябык бассейнында иң кечкенә сабыйлар өчен йөзү секциясе старт алды. Ачылу тантанасында район җитәкчелеге, мәгариф һәм сәламәтлек саклау бүлеге вәкилләре, иҗтимагый совет әгъзалары, депутатлар, иганәчеләр катнашты. Әлеге чара районда игълан ителгән йөкле хатын-кызлар айлыгы кысаларында уздырылды. Катнашучыларны муниципаль район башлыгы сәламләде. Бик тә кирәкле проект башкардык без сезнең белән бергә, үзебезнең әниләребез өчен, үзебезнең бәләкәй бәбиләребез өчен. Алар инде йөзәргә өйрәнсеннәр, исән-сау булсыннар. Йөзү түгәрәге район советы аппараты җитәкчесе, район хатын-кызлар оешмасы рәисе Эльвира Галиева инициативасы белән гамәлгә куелган. Проект беренче айлардан ук балаларның сәламәтлеген ныгытуга гына түгел, тирән социаль миссиягә дә юнәлдерелгән. Төп максат абортларны профилактикалау, шулай ук аңлы ата-аналарның мәдәниятен, статусын һәм кыйммәтләрен күтәрү. Рәхмәт барлык безнең җитәкчеләребезгә, шушы безнең балаларга, әниләргә багышланган проектларыбызны күтәреп алып, шушындый дәрәҗәгә җиткергәнгә һәм бүген бу ачылу безнең балаларыбыз өчен сәламәтлек китерсен. Алар исән-сау булсыннар һәм инде Азнакай халкы балалары, безнең балаларыбыз шунда рәхәтләнеп йөрсеннәр. Биредә балалар белән шөгыльләнү өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган. Бүлмәләр тиешенчә җылытылган, уен мәйданчыклары бар. Кечкенәләр белән махсус белемле 3 тренер шөгыльләнәчәк. Бүген бассейн
кадәр булган 70 бала шөгыльләнә. Һәм ул дәвамлы булсын дип теле җитәкчеләр. Илмира Шәрифуллина, Руслан Ярмиев, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Күптән түгел үзенчәлекле һөнәри бәйрәмнәрнең берсе укытучылар көне узды. Бу уңайдан безнең телекомпания остаханәсендә шөгыльләнүче булачак журналистлар Түбән Мактаманың беренче мәктәбенә юл тотты. Инглиз теле укытучысы Эльвира Саттарованың зур түземлелек һәм даими камилләшү таләп итә торган һөнәргә ничек килгәнен сөйләде һәм үзенең серләре белән уртаклашты. Киләсе минутларда яңа буын авазы рубрикасы. Түбән Мактаманың беренче мәктәбендә балалар яратып, белем бирүче укытучылар күп. Һәм шуларны берсе белән без якынрак танышачакбыз. Good morning, pupils. Good morning, teacher. How are you? I'm glad to see you. I'm glad to see you too. Sit down, please. Сабыр холкы, балаларга карата ягымлы һәм мөлаем Эльвира Саттарова 4 ел Түбән Мактаманың беренче мәктәбендә инглиз теле укыта. Аңа кадәр сәүдә-икътисад техникумында эшли. Бу һөнәрне очраклы сайламадым ди. Минем әтием гомер буена укытучы булып эшләде. Абыйларым, апаларым да укытучы. Шул сәбәпле мин дә укытучылыкны сайладым дип уйлыйм. Алар нәрсә укыттылар? Әтием минем профессиональ училищеда укытты. Абыйларым физкультура, математика фәннәрен укыттылар. Сез нигә инглиз теле сайладыгыз? Гомумән мәктәптә миңа гел инглиз теле эше иде. Хәтта безнең вакыт дәврдә сыйныфтан сыйныфка күчкәндә без имтиханнар бирә идек. Башка балалар биология сайлаганда мин инглиз телен сайлый идем. Бүген заман белән бергә атлау мөһим дип саный. Шуңа укытуда яңа технологияләр, интерактив методикалар, уеннар куллана. Әтисенең киңәшләрендә истә тота. Әтиәниләргә кунакка кайтканда без әти белән еш мәктәп турында сөйләшәбез. Ул миңа кыйммәтле киңәшләрен бирә. Мәсәлән, яшүсмерләр белән ишеткәндә, кызым аларны ишет, алар белән тигез сөйләш дип киңәш итә. Һәм мин аның киңәшләрен эшемдә кулланам һәм миңа бик рәхмәтлемен. Эльвира Камиловна балаларны яңа тел дөньясы белән таныштырып кына калмый. Ул аларны фикерләргә өйрәтә, үзе дә даими үсә, белемнәрен арттыра. Аның укучылары бөтен Россия һәм халыкара лингвистик конкурсларда призлы урыннар да яулый. Укытучы һөнәре ул бик җитди һәм җаваплы эш дип уйлыйм. Чөнки укытучы балаларга белем һәм тәрбия бирә, аларны тормышка өйрәтә, аларны рухландыра, сәләтләрен ача һәм зур тормышка юл сайларга өйрәтә. Аның дәресләрен укучылар да түземсезлек белән көтеп ала. Эльвира Камиловнаның сиңа дәресе ошыймы? Эльвира Камиловнаның дәресе миңа бик ошый. Аның дәресендә без күп беләбез. Аның дәресләре бик кызык үтә, ул информацияны бик җиңел аңлата. Эльвира Камиловнаның синең класс җитәкчесе, кайсы сыйфатлары сиңа ошый? Эльвира Камиловна яхшы укытучы, ул безгә үз балалары сынын карый. Эльвира Камиловна фикере буенча мәктәпкә телеп килү, укучыларның сөенеп каршы алуы, ата-аналарның һәм хезмәттәшләрнең хөрмәтен сизү бу чын бәхет. София Ахметова, Алия Муратова, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Беренче 3 ноябрьдә Әлмәттә Аваздаш төбәк театр фестивале узачак. Ул Әлиф иҗат берләшмәсендә катнашучы Татарстан хореографлары, режиссерлары һәм композиторлары иҗат иткән спектакльләр, перформанслар һәм остаханәләрне үз эченә ала. Фестиваль оештыручылары масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре белән очрашып, иҗади очрашуның эчтәлеге белән уртаклашты.
Аваздаш фестивале төбәкнең милли тәңгәллеген чагылдыра торган мифологик һәм символик темаларны тикшерүгә юнәлтелгән ди оештыручылар. Бу өлкәдә әлмәтләрнең бәхете бар. Татнефть компаниясе башкарган күләмле эш гасырлар буена тупланган милли мәдәни мирасыбызны замандашларыбызга кызыклы булсын өчен барын да эшли. Бу хакта матбугат конференциясендә катнашкан Татнефть хәйрия фонды директоры Эльмира Газизова да ассызыклады. Это наши инвестиции в будущее, наши инвестиции в устойчивый рост региона, устойчивый рост компании. И вот мы говорим сразу, что расти, мы не можем расти без фундамента, на котором мы стоим вместе с вами, который у нас формируется благодаря вот такой исторической самоидентичности нашего народа. Лаборатория кураторлары фестивальдә 4 бөтенләй яңа куелыш тәкъдим итәчәк. Булар хореограф, перформер һәм биюче Нурбәк Батулладан Балбаллар физик театры, Мария һәм Марсель Нуриевлар куелышында Нәкыш бию спектакле, шагыйрә һәм тәрҗемәче Йолдыз Миннуллинадан Мин түгел исемле шигъри спектакль. Композитор Эльмир Низамов һәм режиссер Туфан Имаметдинов белән берлектә Бакый хор операсы куячак. Соңгысы бөек милләттәшебез Бакый Урманчыга багышланган. Мәдәни юлларда йөргән кеше, шигырьләр да язды, картиналар да язды, сыннарны да ясады, үзе җырлады да, музыка коралларында уйнады. Менә шундый кеше, минемчә, аның биеклеге, без аны белеп тә бетерә алмыйбыз. Мин түгел исемле шигъри спектакльнең үзәгендә күренекле шәхесләребез Хәсән Туфан һәм Клара Булатова, бу шигъри романның композиторы, Әлмәт музыка көллиятен тәмамлаган Зөлфия Рәупова, актерлары Әлмәт кызы Ләйсән Файзуллина һәм Сарман егете Илтизар Мөхәммәтгалиев. Хәсән абыйның язмышы тагында катлаулырак дип алай дип әйтеп дөрес түгелдер инде. Ләкин минем өчен шәхсән ул үлемгә хөкем ителгән шәхес һәм шул үлем приговорын кичеп, исән калып һәм яңадан тормышка кайткан шәхес образы, үзен киридән исәпләп җыйган көчле шәхес. Төп күрсәтүләрдән тыш фестивальдә актерлык осталыгы һәм заманча бию буенча остаханәләр, танылган театр белгечләреннән лекцияләр, шулай ук заманча рәссамнар күргәзмәләрен үз эченә алган параллель программа булачак. Бу вакыйга сәнгатьне төрле формаларын бердәм мәдәни киңлектә берләштереп, традиция һәм хәзерге заман арасындагы диалог өчен мәйданчык булачак, ди оештыручылар. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.